Хәерле көннәр, кичләр дип сүзне башлыйм әле. Яраткан тамашачым, яраткан халкым. Бөтен гаиләбез исеменнән тамашачыга, гади тамашачыга бик зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Артурның кая киткәнен, кая булганын 2 ел буена бөтен кешегә мәгълүм, бөтен кеше белә. Аның өчен борчылып торганнар өчен меңләгән хатлар килде. Концертларда да, Инстаграмда да, ВКонтактеда, бөтен җирдә һәр вакыт безнең белән булдыгыз, теләкләрегезне әйтеп тордыгыз, борчылып тордыгыз безнең өчен, аның өчен исән-сау әйләнеп кайтсын дип. Яраланганнан соң да бик күп кенә хатлар килде. Бик зур рәхмәт. Поддержка бик зур булды. Шуның белән шул Артурның теләге буенча гаиләбез белән киңәшләшкәннән соң бу темага башка әйләнеп кайтмаска булдык. Мөмкин булса, без бу теманы бик башка сөйләмәс идек. Шулай итеп, аның белән барсы да әйбәт. Ул исән-сау. Ул әйләнеп кайтты.